Шаллыда дәүләт программалары буенча яңа объектлар сафка басты. Аларның ачуда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Ул Шаллыдагы Клевер спорт сәламәтләндерү комплексында булды. Шулай ук капиталь ремонттан соң Татар дәүләт драма театрын ачуда да катнашты. Энергетик мәдәният сарайын карады. Эшлекле сәфәр кысаларында КАМАЗ машина төзү комплексында пресс-рам заводын модернизацияләүнең барышы белән дә танышты. Спорт комплексы муниципаль шәхси хезмәттәшлек ярдәмендә төзелгән. Ул 145 кешегә исәпләнгән. Зур тренажер, җиһазлар, көрәш белән шөгыльләнү өчен универсаль заллардан тора. Президентка термаль комплекс урнашачак икенче бинада эшләрнең дәвам итүен әйттеләр. Аны 2021 елда ачу планлаштырыла. Татарстан президенты шулай ук Аяз Гыйләҗев исемендәге Шаллы дәүләт татар драма театрын ачу тантанасында катнашты. Театрны Шаллының барлык әдәби-мәдәни йөзен билгеләүче үзәк дип атады. Коллективка яңа иҗади уңышлар теләде. Театрның иҗат юлы 90-нчы елда Рабит Батулланың «Күбәләк булып җаның кайтыр» спектакле белән башланып киткән иде. Коллективта 79 кеше, театр труппасында 29 актер. Театрның 30 еллык юбилеена коллектив яңартылган бина гына түгел, яңа исем дә алды. Театрга күренекле татар язучысы, драматург Аяз Гыйләҗев исеме бирелде. Рөстәм Миңнеханов капиталь ремонттан соң ачылган энергетик мәдәният сараенда карады. Гаилә ул безнең хөкүмәтебез өчен дә, республикабыз өчен дә, шәһәр өчен дә ул иң кадерле. Менә сезнең монда кичкенә балалар, сез шатланып, менә шушы балаларның игелеген күрергә насыйп булсын. Әлбәттә, бүгенге көндә безнең киләчәгебез шушы балалардан тора. Ничек без шушы эшне оештырабыз? Шул юнәлештә менә бу сертификатлар алар бик кирәк. Менә шушы яңа яшь гаиләләргә шушы балаларны аякка бастырыр өчен Төзүчеләр бинаның түбәсен яңарткан, искергән коммуникацияләрне алыштырган, концерт залын тәртипкә китергән, яңа сәхнә җиһазлары сатып алынган. Рөстәм Миңнеханов мәдәният йортының кече залында тантаналы рәвештә ана капиталына сертификатлар тапшырды. Президент КАМАЗның машина төзү комплексындагы пресс-рам заводында булды. Заводны җиһазландыру 2021 елда тәмамланырга тиеш. Рөстәм Миңнеханов эшчеләр белән аралашты. КАМАЗны үстерү, заказлар алу, коллективны саклап калу мөмкинлекләре турында сөйләде. Президентка экологик класслы двигатель дәшәүче яңа магистраль тягачны күрсәттеләр. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Шаллы.